Россия чаңгы юллары 2018 әлеге чара елдан ел күбрәк кешеләрне колачлый. Анда катнашырга теләк белдерүчеләр дә елдан ел арта. Быел районыбызның 22 авыл җирлегендә, Искезәйдә, Мирный бистәсендә, Яңа шәһәрдә 6000-гә якын кеше чаңгыга басты. Аларны район башлыгы Разиф Кәримов сәламләде. Более 10 раз уже встречаемся на этом месте на лыжне России, на лыжне Татарстана. Сегодня я с уверенностью могу сказать о том, что наши лыжники, лыжницы являются лидерами в Татарстане и, конечно же, занимают первые места. Мы сегодня говорим всем нам спасибо за то, что мы так любим лыжный спорт. Бүгінні шоңғыға әлігі спорт түрінде өзлерін еңағына сыны башлаушыларда, шоңғыдан башқа тұрмышларын көз алдына да кетіре алмаушылар басты. Біріншілерден болып, балалар бақшаларында тәрбиеленушілер, оқушылар, күллиет студентлары, ветераннар һәм пенсионерлар ұзышты. Наптар, внимание, мәрус! Айдай-дай-дай, ветераны! Аннан соң эстафета тоягы ыйышма предприятие хезмәткәрләренә бирелде. Кемдер бирегә җиңү яулар өчен, кемдер һава сулап кеше белән аралашыр өчен килгән. Нинди максат белән килүләренә карамастан, һәр кем җылы сәламләнде бу көндә. Хәтта шоңгыда әле шуа алмаучылар да бу көнне бирегә килде. Җиңү мөһим түгел, катнашу мөһим бит. Спортчыларга мәдәният хезмәткәрләре дәрт-дәрман өстәп торды. Һәр кеше кайнар чәй белән сыйланды. Җиңүчеләр физик культура, спорт һәм туризм идарәсенең грамоталары белән бүләкләнде. Һәр катнашучыга ярышлар символикасын чагылдыручы брелоклар һәм магнитлар тапшырылды.